Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Яшырыну урыннары барлык таләпләргә җавап бирәме? Радмир Билеев шәһәрдәшләрне проблемалар турында хәбәр итәргә чакырды. Кыр эшләре кызганчыр. Барлыгы 32 мең тоннага якын ашлык суктырылган. Түбән Камада дәүләт флагы көне билгеләп үтелде. Бәйрәмгә мотоциклчылар да кушылды. Укытуда заманча алымнар, педагоглар өчен мәгариф конференциясе оештырыла. Уку кирәк яраклары. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе дәвам итә. Барлык яшырыну урыннары да ачык булырга, кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителергә һәм билгеләнгән таләпләргә туры килергә тиеш, дип белдерде Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Радмир Билеев. Түбән Кама мэры шәһәрдәшләргә ябылган яшырыну урыннары турында ачык Түбән Кама система аша хәбәр итәргә чакырды. Шулай ук идарәче компанияләргә ачыкланган кимчелекләрне бетерергә һәм подвалларның урнашу схемаларын халыкка җиткерергә кушты. Обращаю внимание, что необходимо укрываться в случае работы сирен. Необходимо укрываться. Иминлек мәсьәләсе шәһәр җитәкчеләре киңәшмәсендә төп темаларның берсе булды. Соңгы вакытта Түбән Кама пилотсыз очкычлар һөҗүмнәренә дучар булды. Радмир Билеев сүзләренчә, узган атнада һава һөҗүменә каршы оборона көчләре бердәм һәм нәтиҗәле эшләде, ә коммуналь хезмәтләргә карата сораулар бар. Вместе с тем продолжают поступать. Куркыныч янаган вакытта кайбер сыену урыннарының ачык булмавы турында мөрәҗәгатьләр килүен дәвам итә. Аерым очраклар бар. Аларның һәрберсен карап чыгачакбыз. Мондый фактлар турында ачык Түбән Кама системасы аша хәбәр итүегезне сорыйм, дип белдерде Радмир Билеев. Шәһәр мэры әйтүенчә, барлык сыену урыннары да ачык, кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән һәм таләпләргә туры килергә тиеш. Моннан тыш кешеләргә кая барырга кирәклеген белү мөһим. Моның өчен сыену урыннарының урнашу адресы турындагы мәгълүматны халыкка мөмкин кадәр тизрәк җиткерергә кирәк. Оснащение скамейками, Эскәмияләр, аптечкалар һәм су белән тәэмин итүгә килгәндә әйбәт идарәче компаниясе буенча эшләр тулысынча башкарылган. Җильгә буенча барлык эшләр атна ахырына кадәр төгәлләнәчәк. Эскәмияләр сатып алынган, алар сентябрь ахырына кадәр урнаштырылачак, дип белдерде Ринат Шакиров. Узган атнада махсус комиссия йорт подвалларын тикшерде. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Мондый рейдлар проблемалы урыннарны ачыкларга һәм гадәттән тыш хәлләр вакытында эш итү тәртибен камилләштерергә ярдәм итәчәк. Альбина Валиева, Анастасия Шакирова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Түбән Кама районы басуларында урак өсте игенчеләр уңыш җыеп алуга бар көчләрен куялар. Бүген ашлык культуралары мәйданнарының 53% эшкәртелгән. Барлыгы 32 мең тоннага якын ашлык суктырылган. Уңдырышлылык гектарыннан уртача 36,1 центнер тәшкил итә. Шул вакытта хуҗалыкларда киләсе ел эчендә эш кайный. Көзен 3 меңнән артык гектар мәйданда көзге игеннәр чәчү планлаштырыла. Моның өчен басулар тулысынча әзерләнгән. Туфрак эшкәртү 100%-ка башкарылган. Түбән Камада Россия Федерациясе дәүләт флагы көне билгеләп үтелде. 22 августта шәһәрнең төрле мәйданчыкларында бәйрәм рухы хөкем сөрде. Шул исәптән мотоциклчылар йөреше оештырыла. 2 тәгәрмәчле транспорт шәһәрнең үзәк урамнары буйлап уза. Һәрберсе Россиянең 3 төсле дәүләт байрагы һәм мотоклуб символикасы белән бизәлгән. Мотоузыш маршрутын Химиклар проспектындагы лента кибете яныннан башланып, Тынычлык һәм Көньяк урамнары аша узды. Аның гомуми озынлыгы 10 километрдан артты. Түбән Камада педагоглар өчен Альмет Ток мәгариф конференциясе 3нче ел рәттән оештырыла. Яңа форматтагы әлеге проектта педагогика һәм медиа технологиялар берләшә.
Бүгін уктучылар алдында 8 спикер чыгыш ясады. Алар кинопедагогика, блог алып бару, стилистика һәм башка заманча юнәлешләр турында сөйләделәр. Практик киңәшләр белән уртаклаштылар. Альметток ел сайын 1000 ярымнан артык тыңлаучыны җыя. Конференциянең географиясы да киңәя. Быел белем бирү марафоны Татарстанның 7 шәһәрендә оештырыла. Проект 28 августта Әлмәттә тәмамлана. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Туган җир православие музыкасы һәм сүзләре бәйрәме. Красный Ключ бистәсендә Виру дип аталган 9-нчы ачык төбәк-ара стахия фестивале гөрләде. Гадәттәгечә бәйрәм чиркәүдә иртәнге гыйбадәттән башланды. Аннан соң дин тотучылар тәре йөрешенә кушылды. Бәйрәм чаралары Кама елгасы ярында дәвам итте. Биредә китап һәм осталык ярминкәләре, тематик фотозоналар эшләде. Хәрбиләргә ярдәм итү максатыннан хәйрия акциясе узды. Балалар өчен халык уеннары һәм күңел ачулар оештырылды. Фестивальдә шәһәр башлыгы Радмир Биләев та катнашты. Ул Чистай һәм Түбән-Кама епископы белән бергә мәйданчыкларны карап чыкты. Сәхнәдә Татарстанның төрле районнарыннан килгән җырчылар һәм иҗат коллективлары үз чыгышларын тәкъдим иттеләр. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе дәвам итә. Ел сайын әлеге игелекле эшкә йөзләгән битара булмаган шәһәрдәш кушыла. Алар авыр тормыш хәлендә калган гаиләләрнең балаларын яңа уку елына әзерләргә булышалар. Быел Түбән-Камада 1-нче сыйныфка 2879 бала бара. Шуларның 652-сенә хәйрия ярдәме кирәк. 2-11 сыйныфларда белем алучы балалар арасында аларның саны 8200-дән артып китә. Акция август ахырына кадәр дәвам итә. Уку кирәк-яраклар Тукай урамындагы 18-нче йорт адресы буенча урнашкан мәрхәмәтлек үзәгенә китерергә мөмкин. Машина йөртүчеләр игътибарына 30 августка кадәр Менделеев урамында транспорт хәрәкәте шикләнә. Вакытлыча уңайсызлыклар Шинник спорт комплексы белән 20-нче мәктәп арасындагы җип як участокка кагыла. Сәбәбе инженерлык шелтәрләрен ремонтлау эшләре. Бу хакта шәһәр хакимиятенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.